Үзем сырлы күнемнән аерылгач, ничекләр күнемне үткәрермен? Эй, әнкәй, йөрәгеңне бозып утырма әле. Мин дә җыенып беттем бугай. Әйдә, кер. Кара әле, ялан аяк чыгып басты. Акыл кермәсә дә кермәс, агай. Фәйе, сиңа әйтәм бит, түгелмесең? Әү, әнкәй. Хәзер киеп чыгам. Синең башмакларыңны киеп чыгам. Абыем да, син дә ничек кайтсагыз да, нишләп интегеп мал асрап ятасың? Кибет тулы сөт, май, диядегез. Тынычланырсыз инде. Соңанкәй, сине жәлләп әйтәбез бит. Кулларыңа кара, кәкрәеп каткан, һаман сыер сөйләйсең. Әтиегез дә иртә китте. Әтиегез. Бергә булсак, сезнең сүзгә карап тормас идек. Булганны бетерү көйләре бик тиз шул. Үзебезгә алып китәбез дибез. Тыңламыйсың. Эй, кызым, сезнең таш шәһәрдә 2 көндә тора алмыйм мин анда. Тынын кызлар инең анда, кызым. Үзебезгә алып китәбез дигәч, уртанчы авылны да әрләп ташлагансың. Әрләмисең. Абыйның хатыны җиңгәнне әйтәм. Зарланадан башы чыкмый бит аның. Бер тешем авырта, теге тешем авырта. Кит. Сың, әнкәй, ул бит пенсияда хәзер тагын нинди эше булсын аның? Кызык син пенсияда. Көннең буе диванга сузылып ятып, телевизор карап. 2 кулына бер эш табып, көннең буе селкенсәң, зарлануга вакыт та калмый ул. Эй, әнкәй, син генә ул 1 минутта эшсез тора алмыйсың инде. Эй, кызым, сез бит миңа эштә калдырмагансыз. Ул үзе юа торган машина җиңел нәрсә ки. Һәм мин күлмәк уйымлыкларны үзем дә җуалам. Түзмәгәнсеңдер, менә буларны да үзең юк ташлагансыңдыр. Юармын дип салдырам, чип-чисталар. Яңадан элеп тормадым инде, машинада шәйхәтеп кына куйдым. 3нче көн генә апам белән җиңгән килеп, юып, бүтекләп, бөтен нәрсәне җайлап киткән иде. Эй, алай булгач, әлдә алар күрше авылда торалар, 2 көннең берсендә киләләр дә урайлар. Үзем апамны сүгән кайткач. Кызым, кара әле, караңгыга кала күрмә. Кешеләр куян куа диеп, син машинага утыргач, минем күңелем тыныч түгел. Эй, әнкәй, бер өйрәнгәч ул бик рәхәт бит. Кияүгә дә ялынып торарга түгел. Утырдым да киттем. Ана, Нәзир күрше. Рульга утырган хатын кыз обезьян дип көлә. Граната капкан обезьян диме ул шунда. Эй, Надир абый гына шулай дип түгел. Бөтен иратлар шундый. Машина рулен гына түгел. Дөньяның бөтен тоткасын хатын-кызлар кулына бирделәр дә. Эй, безнең чакта дөньяның бөтен авырлыгы хатын-кыз җилкәсенә төшкән иде. Иратлар сугышка барган иде. Ә хәзер адәм көйләре рәхәткә чыда алмыйлар. Эй, әнкәй, яшь чакларым дип сөйләй күрмә. 40 ишеттем, әнкәй. Ишетсәм ни? Мин бит сиңа үземнең сагынган яшьлегемне әйтәм. Сагынам дисең дә, әнкәй, бер бөртек шатлыкта күрмәгәнсең бит. Күргәнем бар, Аллага шөкер, зарланмыйм. Үземне, яшьлегемне сагынам. Ачлы-туклы йөргәнемне, сыерны да сагынам бит. Хан заманындагы булган сыерны сөйләй күрмә инде, әнкәй. Эй, абыем да миннән көлә. Соңгы Мәликә дип. Кызым, мин анда 2 банка сөт әзерләп куйган идем. Сөт өсте холодильникта. Онытма аларны. Йолдызның соңгы ризык дип күп кенә
Kurt ясаган идем. Ey әнкәй, үз-үзеңә мәшәкать тудырмасаң да инде. Курт ясап, сөт кайнатып, көнне буе плита алдында. Без бит ач тормыйбыз. Süt майы соңгыда курап китәсең. Шәпшимә. Күз кайтканда әтиегез юк иде. Бу кайтканда сыйрыбыз икенче кайттыгызга. Дөньяның хәлен белеп булмый инде. Бәлки мин булмам. Теләсә нәрсә сөйләмәле. Саулыгың минекеннән дә ныграк бит әле. Яшәргә сиңа. Гомерем булса, исәнлегем булса, балаларны сөттән айырмам дигән сүз бар иде. Эй әнкәй, авыл сөтеннән бизеп барабыз бит инде. Балалар сөттән үлән исе килә диләр. Кай вакыт әрем исе дә сизелә. И кызы, нәрсә сөйләйсең? Сыер бит әремне ашамый. Авыр чакларда әремнән дә бал тәме килә. Сыйрыгызның сөтенән улдык бит, Мәрзәкәем. Бедрәм толганчы саван бит. Әллә нәгәр халкы белән генә бик яман. Битемне гел кыйнап кына тора. Аптырагач бутына бәйләп куйдым. Аягын күтәрә башлады. Гомергә дә хулыксызланмады. Сезне әйтәм, кәҗәлгәннәр дигән иде Касыйм. Саудырама? Шулай инде. Ишле йортта сүзсез буламы соң? Саудыра, бик ипле, сөте дә бик күп, Аллага шөкер. Бәхет басты бит безне, Мәрзәкәем, бәхет басты. Шулай инде ике карга талашса, бер кызуынга җим төшә дигәннәр иде бит. Теге кәнсәләр безне пыр туздырышы сезнең ничек бәхеткә иткән? Кәнсәләр дип, Касыйм бит Нигъмәтләрнең мөршкәләрен үзебезгә алып чыгам дип, үзмәде, куймады. Рәхәтен күрегез. Эй, Мәрзәкәем. Шәйдә дим. Минем исемне бозмайды дишәдәм кертеме сиңа, Шаһидә мичәлә түгел. Ярар инде Шәйдә. Кайда йөрисең? Күтәрелеп эшен кайтты. Безнең серне белмисеңме әле? Сезнең сере түгел, ул безнеке әнә көтүдән кайтканда, минем шибык белән сулар сырга, ишек алдыгызга кертә, ә ул туктырып безгә кайта. Менә рәхбәт. Кәҗә сөтен эчәсез, фу-фу-фу. Кәҗә. Туктале, әнием әйтә бит сыр. Кәҗә сөте сырныкынан файдалырак ти. Сысы бит ул, фу. Булып сиңа сысы. Безнең авхадан мамык исе генә килеп тора. Эй, кем инде кәҗәгән дисем кушсын. Туктале, әнием әйтә бит, кышка аның бәкәләре туачак ти. Менә кәҗә тәкәсе туса, аңа авха дип исем кушармын. Ярар, безнең сыр бозауласа, аңа Шәйдә дип исем кушам. Әйтеп кара, әйтәм. Менә бозауны абзарыгызга кертеп куям да, сыер итеп үстерерсең, Шәйдә. Чу. Угыз бозау булса әйме? Шәйдә имеш. Шиметмәле, шул генетең. Угыз булса да Шәйдә дим. Аңа бу исемне грак туры килә. Әйтеп кенә кара. Кызым киләде. Әв, әнием. Шаһидә, балам, куршкапчыга юга кереп. Кәҗә сорга гына кышма, бүтән эшне эшлим. Касым абыйга кертеп чыга әле. Касым абыйның үпкәсе ширле бит, бар кертеп чык син аны. Син нигә аларга сүз бирәсең, әнкәй? Мен Касым абыйның үпкәсе ширле дип әйттем бит инде. Шушы сөт кенә килешә кызым. Соң алар безнең сыерны алып чыгып киттеләр, әйме? Соң алар безнең сыерны үтерделәр. Алар безнең сыерны үтермәделәр, кызым. Әйбәтләп карасалар. Әтең дөрес әйтә, кызым. Күршеләрнең бер гаебе дә юк. Заманасы шундый бит, ни хәл итәсең? Шушы бер кружка сөттән дөнья бетмәсә әле. Аллаһ бәндәне авырлык белән сыный бит, кызым, авырлык белән. Бар, кертеп чык син аны. Эй, гомерләр. Болай яшәсәк тә узган. Алай яшәсәк тә узган. Менә шулай. Сагынган чакларымны искә алып, әйләнәм дә карыйм. Алло? Фәния? Фәния, кайтып җиттеңме? Нәрсә эшлисең? Урын табасың? Нәрсәгә урын ул?
Машинагамы? Сезнең шәһәрдә машинага да урын юк, сез мине чакырасыз. Юк, белмим. Яра, сау бул, кызым, хуш бул. Шушы җыр колагымда гомерем буе яңгырый. Шулай җырлый ирләребез сугышка киткән иде.